Процесс продолжается, дилер бит. Балны яхшылап чистарттым. Балын. Вот, втулкысын чистарттым. Әзгенә балны подшипникка бәткереп утырсын өчен графитовый смазка белән майлап та куйдым. Самый главный эш менә бу крестовинада. Крестовинада и менә бу крестовинаның резинкасын матур гына итеп, сальнеген матур гына итеп, вот, шушындай силиконовый смазка белән, силиконовый герметик белән, вот, аквариум дип атала бу, максиант сылап беркетеп куябыз хәзер урынына. Конечно, бу крестовинаның баш-башларына 8 болтын бурып куям. Вот. Монсы инде обязательно. Бу крестовинада 2 подшипник куелган. Бу ягында 308 сальник астында, бу ягызда 208 яңа подшипник. Вот, матур гына итеп буларны эшләдек, урнаштырдык, чистарттык, майладык. Бу ак күренеп торган май. Барысы да матур гына эшләргә тиеш. Хәзер җыю эшен башлыйбыз. Җыю эшен. Вот. Монда временно беркеткән бер болтны аласы булады. Вот. Аннан соң менә мондый камераны куясы була. Крышкаларны, бу шлангларны беркетәсе. Эше күп. Ашыкмыйча гына җыя башлыйбыз. Инде Алла бирсә, аннан соң җыеп бетергәч кергәү карарбыз дип уйлыйм.